Район үзәгенең Иске базар территориясендә һәр атнадагыча авыл хуҗалыгы продукциясе белән сәүдә итү ярминкәсе узды. Көн карлы, яңгырлы, салкын булуга карамастан, теләге булган райондашлар һәм районыбыз кунаклары әлеге чарада актив катнашты. Ярминкәләр бик күңелле үтә, әйбәт, халыклар алат, авыл хуҗалыгы продукцияләре бик күп, уңышлы бара. Менә без дә писукка килгән игәле, берәр капчык булса да писук алып китәйек дип. Бик нык кыйбатланган диләр, ышсызландым икән. Бу көнне халыкка Илеш сөт җәмгыяте, Азагат Пищепром предприятиесе, шәхси хуҗалыклар, эшкуарлар үзләрендә җитештерелгән авыл хуҗалыгы һәм башка төрле товарлар тәкъдим итте. Әйтергә кирәк, халык бүгенге көндә шәхси хуҗалыкларда җитештерелгән сыйфатлы ит, сөт продукциясенә өстенлек бирә һәм зур теләк белән сатып ала. Менә без атнаның бер көн да калдырмайча чыгабыз базарга. Булса йомыркаланып чыгабыз, творог, süt калды инде, катык ташлайбыз. Кешенең спросы буенча үзебезнең клиентларыбыз килә инде, беләләр. Оны шарлый торалар менә, Аллага шөкер. Банка белән киләләр. Шуз була. Халык бай инде канагат безнең сөттән уже беренче сатабыз инде без. Халык белә безне. Башым тырышачакбыз инде яңадан да арттырырга продукцияны яңадан да икеште. Пинекләр әзерләп сатам бер юлы. Аннан соң мәтрүшкәләр, булды, мәтрүшкәләр әзбәтте. Сары мәтрүшкә, мондай обычный мәтрүшкә теләр. Яңадан да продукцияны арттырырга дип торабыз инде, дополнительный по спросу кем ничек сорай, хаклар инде артык әйтмәйбез инде. Килешеп дигәндәй халыктан Тәкъдим ителгән товарларның хакы да чагыштырмача арзан иде. Шулай ук менә инде 3нче атна рәттән элеватор җәмгыяте җитештергән көнбагыш майын сатып алучылар чират торып алды. Без 3нче атна инде Илеш элеваторы исеменнән шушында күп сортлы он, югары сортлы, беренче сортлы он һәм үзебездә җитештерелгән көнбагыш майы белән сату итәбез. Халык бик теләп йөри, чакырып алалар. Без бик күп кешегә шушы авыр чорда ярдәм итәбез дип уйлыйбыз инде. Гомумән әйткәндә, без теләп катнашабыз ярминкәләрдә. Кызыл Байрак авылының шәхси эшкуар Халит Гыйлметдинов сатып алучыларга ашлык тәкъдим итте. Менә ашлык 1 тонна алып килгән, 10 сөтнәр, 5 сөтнәре калды. 1800 белән сатабыз сөтнәрен. Ашлыгы шипчыста менә будай. Маллар асырайбыз, кош-кортлар асырайбыз, Кызыл Байрак авылыннан. Эшләсәң булай инде эшләргә кирәк. Ялка булып яттан, эш юк дип булмай. Эшләргә, йөрергә, шу. Үзәк МТС Илеш филиалы алып килгән шикәр комын халык капчыклап алды. Үзешчән сәнгать осталары ярминкәгә бәйрәм төсе өстәп, майданны моңлы да, дәртле дә җырларына күмде. Әйтергә кирәк, район халкы мондый ярминкәләрне бик тә көтеп ала.